Learn and play. ألعب وأتعلم. إرتان خمكيش اشتقر أخلات راندغا. بسم الله الذي لا يدور مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع الغليم. Анын тәжимәсе. Аллаһ исеме белән, аның исеме белән җирдә дә һәм күктә дә һич нәрсә зыян китерә алмый, һәм ул ишетүче, белүче. Мөхәммәд галәйһиссәләм Әбу Дәвид риваятендә булай дигән. Кем бу сүзләрне иртән һәм кичтән өчәр тапкыр әйтсә, аңа һич нәрсә дә зыян итә алмый.